Хәзер парламент хәбәрләренә күчәбез. Алар белән сезне минем коллегам Алия Галиуллина таныштыра. Дәүләт Советының көзге сессиясы утырышлары тәмамланды. Соңгы утырышта гамәлдәге җир кодексына җирле үзидарә турындагы законга төзәтмәләр кертеләр. Киләсе елга закон проектларын әзерләү планын расладылар. Берничә федераль закон проектын тикшерделәр. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин узып баручы парламент елына йомгак ясады. Җирле үзидарә турында федераль закон проекты муниципаль берәмлекләр төрләрен һәм бер дәрәҗәле үзидарә системасын кыскартуны күздә тота. Профильле парламент комитеты җитәкчесе фикеренчә, закон проектын ашыгыч кабул итәргә кирәкми. В Татарстане сегодня действует эффективная, оправданная на практике, созданная под руководством первого президента Республики Татарстан Ментимира Шариповича Шаймиева, укрепленная и развивающаяся действующим президентом нашей республики Рустам Нургалиевичем Миннихановым система и структура местного самоуправления. Поэтому мы считаем, что опыт Татарстана может и должен быть учтен при рассмотрении поправок к данному закону. В случае принятия данного федерального закона потребуется коренным образом пересмотреть республиканское законодательство. В первую очередь потребуется внесение изменений в закон о местном самоуправлении, а может даже признать утратившим силам действующий и принять его уже в новой редакции. Рустам Минниханов тулайым алганда федераль инициативаны хупларга буладый, әмма республика тәкъдимнәрендә җибәрү зарур дип саный. Наша позиция поддержать этот закон, он нужен, и уже в процессе, значит, внести вот те наши пожелания, которые обоснования, которые, нам кажется, были бы полезны. У нас есть что рассказать при формировании, при назначении, при ответственности. Көн тәртибендә җирле үзидарә турында музейлар һәм музей эше турында җир кодексындагы законнарга үзгәрешләр кертү мәсьәләләре дә бар иде. Депутатлар киләсе елда закон проектлары эшчәнлеге буенча планнар турында фикер алышты. Фәрит Мөхәммәтшин узып баручы сәяси елга башлангыч нәтиҗәләр ясады. Высочайшее доверие нашего народа, что 100 человек депутатов парламента Республики Татарстан – это очень надежный, сплоченный коллектив. Утырыш алдыннан президент, парламент рәисе һәм премьер-министр гадәттәгечә теләкләр чыршысыннан хатларны алды. Бу теләкләрне авыру балалар язган. Балаларның хыял өметләре төрле ноутбуктан алып кечкенә гавай гитарасына, танкта йөрү яки пеноблоклар җитештерү заводында булу мөмкинлегенә кадәр. Рустам Минниханов, Фәрит Мөхәммәтшин һәм Алексей Песошин сабыйларның теләкләрен үтәргә вәгъдә бирде. Узган атна сәяси вакыйгаларга бай булды. Федерация Советының беренче вице-спикеры Андрей Турчак Иннополиста цифрлы икътисадны үстерү буенча киңәшмә үткәрде. Казанда Татарстан президенты, парламент рәисе һәм депутатлар муниципаль берәмлекләр советы съездында катнашты. Фәрит Мөхәммәтшин Биектауда яңа поликлиника ачты. 2021 ел сәясәттә һәм парламент эшчәнлегендә нинди вакыйгаларга бай булды? Шуларны искә төшерик. Татарстан халыклар ассамблеясында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына старт бирелде. Дәүләт Советында цифрлы трансформация дигән семинар узды. Цифрлаштыру министры яңа технологиялар үсеше, аларны икътисад тармакларында һәм социаль өлкәдә куллану турында сөйләде. Мәктәпләрдә Татарстан безнең уртак йортыбыз дигән темага парламент дәресләре үтте. Республика министрлар кабинетында Россия сенаторлары һәм Дәүләт думасы депутатларының киңәшмәсе узды. Төп тема республика икътисадына федераль бюджет чыганакларын җәлеп итү. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Санкт-Петербургта Россия закон чыгаручылары утырышында катнашты. Федераль һәм төбәк парламентарийлары Россия Федерациясе президенты юлламасын гамәлгә ашыру буенча фикер алышты. Башкалабыз Казанда Россия Ислам дөньясы халыкара икътисади саммиты үтте. Дәүләт Советы депутатлары, Федерация Советы, Иордания корольлеге, Тунис, Төркия республикалары депутатлары белән очрашты. 17-19 сентябрьдә республикада Дәүләт думасы депутатларын сайлаулар узды. Татарстан Дәүләт думасына 15 депутат сайланды. 2022 ел Татарстанда цифрлаштыру елы дип игълан ителде. 4 ноябрьдә Россия төп дәүләт бәйрәмнәренең берсен халыклар бердәмлеге көнен билгеләп үтте. Бу көнне Рустам Минниханов Кремльдә гражданлык җәмгыятен үстерүгә керткән өлешләре өчен Татарстан президенты лауреатларын бүләкләде. Татарстанда Федерация Советы рәисенең беренче урынбасары Андрей Турчак булып китте. Ул Иннополиста цифрлы икътисадны үстерү советы утырышын үткәрде. Татарстан халыклары дуслыгы йортында зур концерт белән милли мәдәни автономияларның туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына йомгак ясалды. Бу елга парламент хәбәрләре турында шулар иде.